Hürmetli radyo dinləyicilər, hazır sizni ədəbi tapşırıq dinlərə çağırırıq. Bugün biz sizin ixtibarğa Oyaz G'ilajevning Jimg'a kun kech bilan degan asaridan bir uzuk taqdim etamiz. Ana Ilduz Ahmadjan o'qiy. Мәктәп биналарын аксыргаклылар кулган кулакларының йортларын сүтеп күчереп салганнар иде. Бу эшне Совет рәисе Габдуллажан Абдуллин дигән авылның иң актив кешесе башлап йөрде. Гражданнар сугышыннан ук комсомолга кирип кайткан, соңыннан партиягә кирип ячейка секретаре булып байтак вакытлар торган бу кеше берсеннән-берсе вак 3 баласы, олавызлы ямсыз генә хатыны Гайша белән уртача гына тереклек итеп ята иде. Шул көннәрдә Аксырга авылына түгел, бүтән тирә-якны тетрәткән канлы вакыйга булып алды. Күзгә явымлы, күзгә төртсәң күренмәслек караңгы кич иңә. Гайша иренең иске шинелен, бүреген киеп, комган тутып ишек алдына чыга. Лапас янына барып җитүе була, кимдер арттан аның башына тимер киндек белән китереп суга. Хатын ахылдап кычкырып җибәрүгә, рушылардан берсе ул түгел дип кычкырып җибәрә. Габдуллажан балта күтәреп атылып чыкканда, Гайша жан биргән була инде. Аны олылап җирләделәр. Ячейкадан кызыл әләм алып чыгып, аның таягына кара тасма бәйләделәр. Җиназасында башта решләр сөйләделәр. Явыз дошманга аяусыз булырга чакырдылар. Иң актыктан гына кабер янына Мулла бабайны чакырдылар. Кичкенәләре Нәҗипне моңарчы площадкага Гайша алып килә иде. Югары очтан алырга да ул төшеп йөри иде. Гайшаны җирләгәннең икенче көнендә баланы бакчага Габдуллажан үз алып төште. Бәрәңгәр чыгып утырган җиреннән аны күреп, Бибинур вакытсыз тол калган ир каршысына чыкты. "Менә китердем", диде ир сабыр гына. "Олылары ничек, Габдуллажан абый?" "Өйдә инде, җылашып утыралар. Алар аңлый. Аларын да алып төшәрләр, Габдуллажан абый." "Олыларын ничек тә карармын инде. Менә бусын нишләтергә? Бер ялгызын калдырып чыгып китсәң, кызганыч. Бакча барында әйбәт иде дә, тиздән аны да ябабыз бит. Карары алдан чыгарылып куелды. Может, тиз генә япмаслар әле? Ябарлар, Бибинур." Габдуллажан бәләкәй улын күкрәгенә кысып сөйгән Бибинурдан бик озак күзен ала алмыйча торды. Бакча капкасы төбенә җиткәч тә борылып карады. Аларның күз карашлары очраштылар. Бибинур ул көнне кичен Зәкиләргә аулагыйда Мирзаһид белән очрашырга тиеш иде. Бармады. Егет 2 тапкырларның үй турыннан узып китте. Өченчесендә гармунчы Гарифны да ярткән иде. Бибинурлар үй турына җиткәч, Мирзаһид дустының иңенә кулын салып, бер генә җыр җырлады. "Бүген төнлә төшләремдә карасу кара урман, шул карасу кара урман без аерылышырга булган." Ник алай дип җырлады Мирзаһид? Үзе дә аңламады. Бибинурның күз алдыннан бүгәрләнеп беткән утыртма якалы сатин күлмәк кигән, ябык, бер тәүлектә бетәшеп каткан Габдуллажан китмәде. Мәет чыккан өйдә тәгәрәп калган 3 сабый турында кат-кат уйланды. Мирзаһидның җырлап узганын Зөһрә бану да ишетте. "Эй, аулакка барам дигән идең түгелме?" дип кычкырды. Бибинур аңа җавап кайтарып тормады. Икенче көнне таң белән ул Габдуллажаннарга китте. Аягына алтанлы көрән итек кигән, авызына юан махра капкан Габдуллажан корымга көлгә батып мишкә шуен белән бәрәңге куеп маташа иде. Уянып өлгергән олы кызы белән уртанчы малае, анысының 2 борын тишегеннән дә катлы-катлы кунак кызлары карап тора. Идәнгә түшләре белән ятып чирткил уйныйлар. Нәҗип иске тун ябынып сәкедә йоклап ята иде. Сабыйның тун итәгеннән кайрылып чыккан нәзек бутларын күргәч, ул елап җибәрә язды. "Нәҗипне бакчага үзем алып барам, шуңа кирдем", диде ул аптырап карап калган Габдуллажанга. "Өйдә балалар, син тәмәке тартасың, Габдуллажан абый." "Утыр безнең белән, Бибинур. Чәй ишәрсең." "Рәхмәт, Габдуллажан абый, хәзер вакыт юк." Малайны уятып кабыл тибелгенә киендерделәр. Гайша белән ару гына яшәгән кебек булсалар да, Бибинур йортның шактый каралмаган икәнен, әйбер кара ризыкларның тарау, кадерсез ятуын, хуҗасызлыкны сизеп алды. Ине быел юмаганнар да ахрысы. Түшәмнәр каралып каткан, почмакларда кат-кат пәрәвезләр асылынып тора, мич арасында казан тирәсендә һич курыкмыйча тараканнар йөгерешеп йөри.
Улын киендергәнне Габдуллажан күз алмыйча карап торды. Рәхмәт инде, Бибинур, мәшәкатьләнәсең. Кичен баланы үзем киреп алырга тырышырмын. Ярый, диде ризалашып Бибинур. 7 кызлы йортта чисталык мәсьәләсе бик каты куелган иде. Өйләренә аяк киеме кермәс, өйне яз сайын кырып юып чыгаралар иде. Урын җирләрне кагып, паласларны, түшәк ястыкларны җилле кояшлы көннәрдә киптереп кенә торалар иде. Габдуллажаннардагы тәртипсезлек пычрак Бибинурга бик авыр тәэсир итте. Атнага якын шулай барды. Иртән Нәҗипне Бибинур киреп ала, ә площадкадан малай әткәсе белән кайтып китә. Габдуллажан ир булса да һаман кайгысыннан айный алмый. Кайсы көннәрне авызыннан тәмәки саралаш, тәмсез истә килгәли. Юл уңаенда кибеткә дә кагыла. Андый чакларда кыюланып ул Бибинур янына кухняга да керә. Эре-эре тамырлы кулларын ямаулы тезенә куеп утыра да, ияген калтыратып җылап җибәрә. Минем өчен шаһид китте бит Гайшә. Мин дип белеп үтерделәр. Аның бер гынахсы юк иде бичараның. Минем урынга кара кабергә ятты. Үтерүчеләрен тапмадылармы дип сорый Бибинур. Үзем табам мин аларны, үзем. Кич белән соң гына Бибинур Зәкиләргә аулагыга барды. Шундалар Мирзахит белән очраштылар. Авыллы уйнаганда Мирзахит гадәтенчә кызны өй алдына аулакка дәшеп чыгарды. Ни хәлләрең бар, Бибинур дип сорады. Ни хәл дип площадканы ябалар. Менә әйберләрне барлап әзерлибез. Юасы киптерәсе чистартасы калды. Һич вакыт юк. Тизрәк япсыннар иде дип куйды Мирзахит гади генә. Нигә дип гаҗәпләнде Бибинур. Яратмыйм мин бала-чага чыршуын. Бәрәш дип куйды сикитеп Бибинур. Нишләп? Белмим. Елыйлар алар, яман акыралар. Үз балаңны яратырсыңмы син, Мирзахит? Кыз кыюсыз гына аңа таба тартылып алды. Белмим. Ул турыда уйлаганым юк. Баласыз да яшәп була. Уйлап әйттеме моны Мирзахит? Уйламыйча ашкындырдымы? Бибинурның үзеннән читкәрәк тартылганын сизде. Кочакларга теләде. Кыз якында килмәде. Кочаклатмыйсың да, диде үпкәләп Мирзахит. Мин туй турында сөйләшергә дип килгән идем бүген. Кыз дәшмәде. Байтак тынтырды. Егет аны тагын кочагына алырга теләде. Бибинур бирешмәде. Куйшы Мирзахит дип этеп үк җибәрде. Бер үпкәннән үлмәс идең әле. Кирәкми Мирзахит. Игә кирик, суык монда. Кайтып яткач та Бибинурның аяклары тиз генә җылына алмады. Ул егетнең сүзләрен кайта-кайта кат-кат хәтереннән үткәрде. Уйланды. Мендәр пышмагын тешләп мыштымына балавыз сыгып талды. Егетнең сүзләре аны сагайткан да, сискәндергән дә иде. Иртәгә площадка ябыласы дигән көнне Габдуллажан Нәҗипне алырга килмәде. Шактый озак көтте аны Бибинур. Көн дә явымлы, аяк астында пычрак булганга, малайның үзеңенә кайтарып җибәрергә яхшысынмады. Караңгылык куерып беткәч, малайны күкрәгенә кысып күтәрде дә, күлдәвекләрнең күзенә галушы белән баса-баса югарышка менеп китте. Габдуллажанның җиргә үк салынган иске капкасын иңе белән этеп ачып, ишек алдына керде. Ишек ачык иде. Өйгә үтте. Үксезлекләре йөзенә чыккан кыз белән малай сап-салкын өйдә иске бишмәтләренә төрнеп каты гашылар иде. Өстәлне пычратып бетергәннәр. Идәнгә ипи балчыгы чәчелгән. Абзарда сыер мөгри, сарыклар кычкырыша иде. Әткәгез кайда? Кайтмады, диде кыз борынын тартып. Сыерыгыз сауганмы? Юк. Су эчерттегезме соң? Юк. Бибинур Нәҗипне шишендереп уйный тор диде дә, иң элек кеше якны шиләкләрен тикшереп чыкты. Юынтык суларны малларга чыгарып салды. Аннан киянтә шиләк асып инешкә төшеп менде. Ташлыярның кара суына карап беравык уйланып та торды. Көзге төннең күзе юк. Шулай да ул ишек алдында арлы-бирле йөри торгач, күрше хатыны әрем тел Саҗидә: "Бәй, безнең ышка килен төшкән икән бит", дип кычкырды. Сүз әйтеп тормады Бибинур, су җылытты, идәнне юып чыгарды, балаларның кирен җыштырды, казан астыннан көл көрәп, селти ясады, күлмәк ыштаннарын чылатты, чәй куеп балаларны чәй эчертте, йокларга яткырды. Габдуллажан районнан соң гына кайтты. Филтәсе чак кына калыккан тынык лампаны сап-сары өстәл тактасына терсәген терәп буйыгып утырган Бибинурны күргәч, ул куркып китте. Балаларга бер хәл бармы әллә? Юк, юк, диде ашыгып күтәрелде кыз. Шишин Габдуллажан абый.
Бәй, син манмасу булгансың иш. Яңгыр астында кайттык. Шуңа сыңга калынды. Ат та тарта алмый мискин, җәяүләдек. Бибинур филтәне бераз гына калкытты. Габдуллаҗанга шишенергә булышты. Күн итекләрен мишкә терәп куеп, дымлы аякчуларын мич төбенә таратты. Өйнең ишегенә түгел, төсе, исе дә үзгәргән иде. Өстәлдә агач яулык белән капланган бәрәңге тора. Шәй чынаяклары ялт иткән. Анда якынайырга базмады Габдуллаҗан. Миш арасына барып коры чалбар киде, балагычларын оек башы кунышларына тыгып, ишек катындагы урындыкка утырды. Түргә уз Габдуллаҗан абый, син бит хуҗа. Сыңга калмыйсыңмы, Бибинур? Кайтырга куркмыйсыңмы? Габдуллаҗан кыяр кыймас кына өстәл янына килеп утырды. Бәрәңге капты, тамагына узмады. Шулай авызы бәрәңгеле килеш көрсенеп алды. Менә ни уйладым әле мин, Габдуллаҗан абый. Әгәр син каршы килмәсәң, мин бөтенләйгә калам. Нәҗипне бик яраттым. Габдуллаҗанның бәрәңгегә үрелгән агач кашыгы идәнгә шапылдап төште. Күзеннән яшь сытылып чыкты. Төк баскан очлы ягы дер-дер калтырарга кереште. Ничек, диде ул көч хәл белән. Балаларны ялгыз яшәтә алмыйсың, Габдуллаҗан абый. Ишәү бит, әни кирәк аларга. Нәҗибе бигрәк берни белми, бәләкәй. Аларга әни булган кеше, миңа хатын да буласы лабаса, дип кычкырып җибәрде Габдуллаҗан. Анысы да булырмын. Әллә ышанмыйсыңмы? Син Бибинур, кыз кеше. Иш бала өстенә карт иргә кияүгә чыгарга. Башыңа тай типмәгән. Йөргән җегетең бар. Мирзаһидны беләм. Мирзаһид табар, аңа кыз җитәрлек. Миңа балалар жәл. Балалар тилмерә ансы, дип килеште Габдуллаҗан. Тик бер шартым бар, дип элдереп алды Бибинур. 1000 шартыңны үтим, 1000 дип сөенеченә булды Габдуллаҗан. Ул Бибинурның уйнап түгел, чынлап, чын күңеленнән сөйләшкәненә ышана башлаган иде. 1000 үк җыелмас. Беренчедән тәмәкеңне ташлыйсың, Габдуллаҗан абый, бүгеннән үк. Арак эчеп кайтмыйсың, яратмыйм. Ил күз алдында ят. Өченчедән, миңа авыр сүз әйтмисең. Без ишлүстек, мәгәр минем беркемнән дә авыр сүз ишеткәнем булмады. Җаным әрни авыр сүзгә. Әле су алып кайтканда ишеткән килен сүзенә дә абынып ярты чиләк суымны түктем. Габдуллаҗан бәрәңгесен хәзер генә йотты. Бугазына тиер утырган иде. Бибинур аңа чәй сунды. Габдуллаҗан ашыгып шапыр-шупыр шүмерә дә башлады. Йеткергән тавышкамы чаршы артында балалар кыштырдады. Әти кеше түзмәде, чәен куеп, алар янына барып килде. Өчесенең дә җылы, татлы исле аякларын сөйде. Бибинур янына чыкканда, аның күзләренә яшь килеп тыгылган иде. Ныклап уйладыңмы соң, Бибинур? Ныклап, Габдуллаҗан абый. Балаларыңны күрсәм, йөрәгем әрни. Атаңнар? Алар сүз әйтмәс. Авыл күрше бар бит. Авыл күрше гайбәтеннән куркып, 3 сабыйны ятим калдырыйкмы? Алар миңа күнегеп киләләр. Мин аларга Нәҗибе бигрәк матур. Тагын тынлык урнашты. Лампаның майы кими. Филтәсе шелтер-шелтер тавыш чыгарып ала. Миш арасында тараканнар кыштырдый. Балалар турында гына түгел, үзең турында да уйла, Бибинур. Тора алырсыңмы минем белән? Габдуллаҗанның сүзе Бибинурга бик ошады. Аның да кирпекләре чыланды. Җитен чәчәге төсле зәп-зәңгәр күзләренә рәхәт елмаю чыкты. Ә син каршы түгелме, Габдуллаҗан абый? Эх, Бибинур матурым. Бу инде бәхетнең ниндие? Валлаһи дип әйтәм. Егет чакта да синдәй уңган, синдәй сылу кызларга сүз куша алмаган идем мин. Төшкә дә кергәнне. Менә бит. Минем ни? Габдуллаҗан өстәлгә капланып ук төште һәм тешләрен кысып озак кына җылады. Җыласын, хәсрәтен җиңеләйтсен дип уйлады Бибинур. Аннан туктар. Туктагач анытыр. Дөнья үзенекен итәр. Алар икесе ике җиргә яттылар. Тәмәке аракыйсы килеп торган Габдуллаҗаннан читкә борылып ук ятты Бибинур. Әткәсе дә түгел, әнкәсе дә түгел, эзләп Зөһрәбану килер дип төне буе тыңлап ятты. Алагаемга җил кытырды. Кар катыш яңгыр сибәләде. Габдуллаҗан ямсыз төш күреп бастырылып кычкырып уянды. Габдуллаҗан абый дим. Әйләнеп ят, балаларны куркытасың, ә? Икенче көн балалар уянуга, кайнар бәрәңге буын атып өстәлдә утыра иде.
Саплары сынып беткән чиста чынаякларга яңа сауган сөт салынган. Юка тигез телемнәр итеп ипи дә киселгән иде. Балалар комган шалтыратып идәнгә шәшрәтә мич арасында тиз-тиз генә юынып чыктылар да, өйләрендә ят кеше булуына сәерсәнеп, күзләрен мөлдерәтеп өстәлнең бер ягына тезелештеләр. Менә балалар, сезгә яңа әнкәй. Бибинур апагызны моннан соң әнкәй дип йөртә башларсыз, яме? Олы кыз еламсырап алды. Аңа ярып бәләкәчләр ыңгырашты. Нәҗипнең генә исе китмәде. Ыштансыз малай олы агач кашык белән кайрып алды да бәрәңгене авызына да капты. Әйем, тәмсез дип акырды. Кыз да бәрәңгене татып карады, йөзен бозып, тузгына дип өстәде. Бибинур да капты. Шыннан да бәрәңге шыр туз иде. Ул арада чалгы пәке белән кырынып чистарынган Габдуллаҗан да өстәл янына килеп утырды. Каяле, без дә авыз итеп карыйк. Ул бәрәңгене мул итеп капты. Авыз күз тирәсендәге җирчыклары нур белән тулды. Әйбәт булган бу. Тәмле пешерәсең икән бәрәңгене, Бибинур. Дөрес бер хатасы бар, тузы азрак. Тузы да җитенке булса, ашап туймаслык бәрәңге буласы икән. Һәм ул тымраеп торган балалары күз алдында агач савыттан учына байтак кына туз салды да, агач бәт янга тутырган бәрәңге өстенә сибеп тә чыкты. Җылы сөт эчә-эчә рәхәтләнеп ашарга да тотынды. Бибинурның итәгенә күз яшы тамды. Бәрәңгегә кыяр кыймас кына үрелде. Балалар да әтиләре артыннан бәрәңгегә тотындылар. Озакламый агач табакның төбе шылтырый ук башлады. Бәләкәй Нәҗипне күтәреп соңгы кат площадкага җитеп килгәндә, аңа очраган беренче кеше Мирзаһид булды. Йөзе кызарган, ак кирфекләре еш-еш йомылып тора, ярсып атлаган ерактан ук беленде. Бибинур, дөресме диде ул килеп җитәрәк. Бибинур Нәҗипне җиргә бастырды. Малай Мирзаһидның тавышыннан куркып еларга ук тотынды. Дөрес, Мирзаһид. Әмин. Егет бик нык җәберсенгән иде. Миңа биргән вәгъдәң кайда? Вәгъдә ук бирешмәдек, Мирзаһид, ялгышма. Мәгәр өметем синдә иде. Син әйбәт егет, кеше күңелле. Күпме дус булып йөреп, бер авыр сүз әйтмәдең. Синнән дә әйбәтне табачагым юк иде, Мирзаһид. Син үзеңә тиңне табарсың, әйме? Габдуллаҗан абый, олы иш сиңа, диде Мирзаһид һаман өметләнеп. Әйе, яшь түгел, тик сабыйлар хакына. Балаларын жәлләп чыктым мин аңа. Һай гомерләр, гомерләр. Күк көмбәзен иңләп аккан ак болытлар кебек эределәр дә беттеләр. Бәләкәй генә буйлы ак сыргак татары, ак кирфекле юаш Мирзаһид Днепрны кичкәндә герой исемен алды да, Чехословакия тауларында жан биреп, мәңгегә шунда ятып калды. Әйбәт егет иде, акыллы. Берәү булса үчегеп, кинә саклап Бибинурның тормышына гел аркылы төшеп торыр иде. Үчекмәде, кинә сакламады. Нәҗипне күкрәгенә кыскан Бибинурга әйбәт яшә дип әйтеп калган иде. Шуннан арда гел яхшы мөнәсәбәттә булды, хәлен белешеп, ярдәмләшеп торды. Габдуллаҗан абыйсы белән дә дуслаша алды Мирзаһид. Яраткандыр инде яратуын. Яратмаслык кыз идеме соң Бибинур? Бибинур бакчада иртәнге эшләрен тиз-тиз бетерде дә, Хәнифә апасыннан рөхсәт сорап, әниләренә кайтып китте. Нишләсеннәр? Әткән кәсе бер утырып еладылар да, сыкрана-сыкрана хәйр-фатихаларын бирделәр. Үзең теләп алган йөк. Кәҗәләнеп таудан артка тәгәрәй башласа, матри, елап безгә кайтасы булма, диде Гыйлфан абзый. Күрәсең булса, күркә талап үтерер дип сыкрады әнкәсе. Зөһрә бану гына моны һич ничек кабул итәргә теләмәде. Әткән кәсе белән сөйләшкәннән соң канатланып кына чыгып барганда, чыланнан үрле бул Бибинурның беләген шиметеп тотты. Әләй дип сискәнде Бибинур. Авыртамы дип сорады Зөһрә бану. Ничек авыртмасын, шулай кансыз шиметкәч? Ә син бәгырне шиметәсең, җанны тырныйсың. Нишләгән әле мин, диде Бибинур, авырткан тулы беләген уып. Җылан, оятсыз, җир бит, себерке. Зөһрә бану дөньядагы бар әшәк сүзне калдырмыйча тизде. Нишләгән дип тора бит әле карга, шул җүләр картка алдына куйганда түкмичә ашый алмаган җибегәнгә чыкмасаң, кияү бетәр идеме сиңа? Нәсел исемен чиртеп йөрисең, кияү чыкмас, коры калырмын дип белдеңме? Гыйшкың төшеп хатынында син үтәткәнсеңдер әле. Мирзаһидың алмадымы? Алмады. Авыз иттергән син аңа, түзмәгән, шуңа алмады. Алдангач кем булса да ярар дидеңме? Өйдәгеләр Зөһрә бануның тәмсез сүзләрен аермачык ишетеп торсалар да, өй алдына чыкмадылар. Игезәкләр талашына катнашмадылар. Алар Зөһрә бануны беләләр иде. Бибинур да беләм дип йөри иде. Хәзер генә туганының кемлеген аермачык күрде. Зөһрә бануның иягы очлайып алга чыкты. Куллары тавык бутарлаган тилгән тырнаклары төсле тырпайдылар. Кара күзләреннән кара су булып зәһәр акты. Тикрекләре биткә килеп тиде.
Бүтін йомыры гәүдәсе калтыранды, күкрәкләре туктаусыз тибрәнделәр. Бу машире башланмасын тагын дип бик курыкты Бибинур. Апасының үлеме аның күз алдыннан китмәгән иде әле. Тагын шул афәт кабатланса, мине генә минават итәрләр. Зөһрәбану туганым дип изгәләнде Бибинур. Балалар хакына эшләдем мин моны. Бала карарга карчык-кырчык та бар иде әле. Сабыйларга ана кирәк бит, ана. Син маларга ана. Шыккач әни була белермен анысы. Кем икәнеңне алда күрербез. Борчак-борчак яшьләреңне куеп кайтыр көннәрең алда. Илаһым, рәнҗешем төшсен иде. Бу дөньяда ук җәзасын татысаң иде. Хәсиятсез икәнсең дип карган Зөһрәбану. Үз абынган елама Зөһрәбану, кайтмам. Бакчага кире кайтып, җиңен сыдырып карагач, Бибинур куркып китте. Биләге бала ушы хәтле булып күгәрә башлаган иде. Әгәр Габдуллаҗан күреп алса, аның Мирзаһид белән очрашуын ишеттерсәләр, яман уйласа, ятын яшәр өчен генә кияүгә чыккан дип белсә. Үз башына төшкәннәрне ансат кына бүтәннәргә салап үтә торган гадәт юк иде Бибинурның. Ширләсә дә, кәефе китсә дә, ул үз күңеленә үзе бикләнеп, барын да үзе үткәреп җибәрер иде. Монысын да әйтмәде. Хәнифә апасының өйдә ни әйттеләр дип соравына көлеп җавап бирде. Ризалаштылар. Телдә ризалаштылар. Ә Бибинурга бер җайсызлык килә калса ни диярләр? Ир өстенә 3 бала, сәер генә азатып калган ата белән ана. Зөһрәбану әйткән сүзләрне, кара гайбәтне, пычрак ялганны ишетмәделәр мәллә алар. Барын да ишетеп тордылар. Габдуллаҗан тәмәкесен ташлады, аракыны да авызына алмады. Кибеткә эзе суынды. Өйгә дарак кермәде. Күрше-тирә хатыннарын җыеп, өйне бик шәпләп юып чыгардылар. Түшәмне Бибинур үзе кырды. Өйгә ям кирде. Тәрәзәләр яктырып, ачыкланып китте. Габдуллаҗан белән һаман аерым йокладылар алар. Бибинур башта көлемсерәп кенә йөргән иде. Хәзер шигәя ук башлады. Берәр ягын шатмый Мираның. Шимбә көнне мунча чабынып кайтканнан соң самавырны якканчы чәй эчкәч, сөякләре рип камыр булган балаларын тизеп йоклаткач, Бибинур урынны гадәттәгедән киңрәк җәйде. Габдуллаҗан чиста күлмәгыштан киеп сәки йөзлегендә сабыр гына утырып торды. Утны сүндергәч, Бибинур ятырга шыкмады. Габдуллаҗан абый диде ул. Һаман абый дип дәшә иде әле. Ни әйтәсең, акыллым? Миннән шикләнәсеңме әллә? Юк, шикләнмим. Алайса ник минем яныма ятмыйсың? Бибинур урынга менеп ятты. Габдуллаҗанның үлеп тәмәке тартасы килде. Байтак таптанып торгандан соң гына хатыны яннара килеп утырды. Гайшәмнән зарланмыйм. Үзенчә ул да әйбәт хатын иде. Минем өчен җанын кыйдылар. Бер гаепсезгә салкын гүргә тыктылар. Гомерем белән мин аңа бурычлы. Моны онытсам, иманым аркылы килсен. Мәгәр синең белән иебезгә нур кирде, Бибинур. Монысы да хак. Төнлә уянам да уйлап ятам. Ни өчен, каян килде бу бәхет миңа дим? Син пешергән тәмле ашлар, ризыклар һәммәсе бик якын. Мәгәр мин бу бәхетнең озак кабылуына ышанып бетмим. Ишетеп йөрим. Гайбәтчеләр сүз тарата, Зөһрәбану гел яный. Китәрсең дә барырсың күк. Шулай икән, кыз килеш кит. Синең кызлык өлешеңә кул ягарга кыенсына. Өйдә беразга тып-тын булып алды. Габдуллаҗан Бибинур Габдуллаҗанның тоналганына кадәр ишетеп торды. Бибинур юрый индәшми. Ул караңгыда нур чәчеп елмаеп ята иде. Менә ул тезләрен кушып торып утырды. Габдуллаҗанның кайын себерке сисе килеп торган ябык нык муенын кышып алды һәм тыелып кына көлә-көлә аны урынга утырды. Шу, ипләп, балаларны уятасың, диде каушап Габдуллаҗан. Алар кысып кочаклашкан килеш онытылдылар. Юк, гайбәтләргә урын калмасын. Бибинур саф кыз иде. Бүтән тәне, күңеле, уйлары саф иде аның. Габдуллаҗан тәҗрибәле кеше буларак, солдатта Украинада йөргән кеше. Аз булса да яшь килинчәкләрнең каймагын ашаганы бар иде инде аның. Моны башта ук сизгән иде. Хәзер шуны ачык ук белгәч, Бибинурга хөрмәте дә, бурычы да чамасыз артты. Гынахсыз уй, гынахсыз тән алып кергән иде аның Бибинуры йортка. Сез Аяз Гыйләҗевнең «Җомга көн кич белән» дигән әсәреннән бер үзек тыңладыгыз. Аны Илдус Әхмәтҗан укыды.